Мына кичкене чакта бик каты шундый корабльдә yüзәсе килгән ие суу эчендә торган. Штурвалларга тотынып, әйдә алга киттек диеп, парусларга җилләр үрдереп, рәхәтләнеп yüзәсе килгән иде. Монда да шундыйрак хәл. Рәхәтләнеп менә алга таба хәзер yüзәбез. Балалар эзләп йөри урын каян керергә икән дип. Белдегезме? О, беренче капитан керә. Хәзер менә бу тора да кабыза. Двигательләрен. Рәхәт. Море по колено.